Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 8 ноябрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, файдалы атна башы теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара радиология һәм рентгенологлар көне. Бу көн тарихка кирип калган физика һәм медицина өлкәсенә кагылышлы мөһим вакыйга белән бәйле. 1895 елның 8 ноябрендә немец физигы Вильгельм Конрад Рентген үзенчәлекле нурлар ача. Бу медицина өлкәсендә зур үсешкә китерә. Бүген шаяннар һәм тапкырлар үзләренең бәйрәмнәрен билгеләп үтә. 1961 елның 8 ноябрендә телевидениедә беренче тапкыр КВН тапшыру чыга. КВНда катнашучылар өчен бу икенче эш дип тә әйтсәк була, тамашачылар өчен кызыклы, мавыктыргыч шоу. 8 ноябрь халыкара пианист көне. 18 гасырда барлыкка килгән фортепиано музыкасы тиз арада таралыш ала. Бәйрәм пианистларны гына түгел, әлеге уен коралы яңгырашын яратучыларны да берләштерә. Балалар арасында пневмония белән авыручылар саны арта бара. Үпкә ялкынсынуын ОРВИдан ничек айырырга? Беренче ярдәм күрсәтү. Кайсы очракта кичектермәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк? Бу сорауларга җавапларны без тапшырубызның даими эксперты, табиб, медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллиннан ишетербез. Пневмония балаларда ул еш очрый торган авыру. Теләсәнде яшьтә булган балада да була ала ул. Иң еш ул 1 яшьтән алып 3 яшькә кадәр була. Ләкин теләсә 2 яшьтә дә була ала. Яшүсмер балада да була ала, яңа гына туган балада да пневмония була ала. Пневмония ул җитди авыру, куркыныч авыру. Аны белеп торырга кирәк, аның симптомнарын врач булмаган кешеләр белергә тиеш. Чөнки пневмония ул үлем сәбәпләренең берсе булып тора. Балалар, әлбәттә, һәр баланың үлү ул трагедия инде, бала үләргә тиеш түгел. Шуның өчен ул сирәк булса да, ул барыбер бик мөһим нәрсә. Пневмония гади генә ОРВИ кебек башланырга мөмкин. Беренче көннәрдә бала гади генә ОРВИ белән авырган булырга мөмкин. Ләкин соңрак, менә 4-нче, 5-нче, 6-нче көннән, кайчакта авыруның 2-нче көннән үк, 1-нче көннән үк авыру үпкәгә төшеп, пневмония башланырга мөмкин. Пневмония дигәнебез нәрсә соң ул? Пневмония ул үпкәнең бер өлеше суламый башлый дигән сүз. Ягъни үпкәнең бер сегменты, бер бүлеге, бер өлеше үзенең газ алыштыру функциясын үтәми. Шуның өчен балага кислород җитми башлый. Бу без аны менә клиник картинасы дип булырга мөмкин. Беренчедән ул инфекция картинасы. Баланың бизгәге бар, лихорадка дип әйтәбез, бит. Температурасы югары күтәрелә, үзен начар хис итә, температура күтәрелгәндә эшек китәргә мөмкин. Бу инфекция симптомнары. Моннан тыш балада респиратор синдром килеп чыга. Респиратор синдром дигәнебез ул көчле итеп йөткерү һәм тын җитмәү, одышка. Бала сулаганда авыр итеп сулый, йөгергән кебек сулый. Урында ятып торса да йөгергән кебек сулый. Сулавы ешая. Нормаль халәттә бәләкәй балалар 26, 25, 30 тапкыр суласалар, пневмония белән авырган бала 40, 50, 60 тапкыр башлый, сулый башлый минутына. Шуның өчен әгәр дә без бәләкәй баланың сулышы ешайганын күрәбез икән, бу баланы табибка күрсәтергә тиеш. Тын җитмәүнең тагын беренче симптомы булырга мөмкин. Бала сулаганда корсагы белән сулый башлый, вспомогательная мускулатура дип әйтәбез. Кабырга аралары сулышалган вакытта батып китә, кабыргалар күренә башлый һәр сулышалган саен. Менә булар бөтенесе баланың пневмониясе бар булуына күрсәтергә мөмкин. Әгәр дә андый симптомнар килеп чыга икән, бу инде гади генә ОРВИ түгел дигән сүз. Пневмония дигән диагнозны куяр өчен баланы докторга күрсәтергә кирәк. Күпчелек вакытта пневмонияны фондоскоп белән ишетергә була, ләкин бу 100% метод түгел. Пневмонияның золотой стандарт дип әйтәбез. Диагностикасының төп методы ул рентгенография. Әгәр дә врач кирәк дип саный икән, баланы рентгенга җибәрә. Температура күпчелек очракта була, әлбәттә. Пневмония ул бит инфекцион авыру, әлбәттә температура була, ләкин ул һәр вакыт була торган нәрсә түгел. Мәсәлән, яшүсмер балаларда пневмония күп кенә вакытта температурасыз булырга мөмкин. Бәләкәй балаларда да температурасы күтәрергә мөмкин. Шуның өчен, әгәр дә баланың менә сулышы шамый икән сезгә, әти-әни буларак сез күрәсез икән, бала дөрес суламый. Сулавы башка, аның әйбәт сулаган кебек, һәр вакыт сулаган кебек суламый. Ул вакытта баланы докторга күрсәтергә кирәк. Пневмония температурасы да була. Пневмонияны бармы юкмы икәнен аңлар өчен, әлбәттә, әти-әнидән күп нәрсә тора. Монда баланс булырга тиеш. Беренчедән,
һәр орби сайын врачка күренү кирәк микән юк микән анысын инде әйтеп булмый. Бәлки симптомнар бик җитди түгел икән, әни үзе аны үзе дә дәвалый ала. Ләкин әгәр дә авыру озакка сузылган икән, табибка баруны кичектерергә кирәк түгел. Тизрәк табибка барып күрергә кирәк. Туры эфирда хәйрле көн Татарстан тапшыруы без дәвам итәбез. Халкыбызның мәшһүр җырчысы, татар хатын-кызлары арасында беренче профессиональ композитор Сара Садыйковның тууына 115 ел тулды. Бүгенге көндә республикабызда 400-дән артык җыр, 18 спектакльгә музыка иҗат иткән композиторга багышланган 2 музей эшләп килә. Шуларның берсе шәһәребезнең 4-нче татар гимназиясендә урнашкан Сара Садыкова музей эшчәнлеге турында без студиябызның кунаклары белән сөйләшербез. Бүген бездә кунакта Ләйсән һәм Камилә Гайнетдиновлар. Хәйрле көн, исәнмесез? Хәйрле көн, исәнмесез? Ләйсән ханым, 2013 елда ук сезнең музейга музей статусы бирелгән була. Һәрбер музей әлбәттә ул бит инде үзенең экспонатлары белән кадерле. Иң кыйммәтле экспонатлар арасында ниндиләр бар, кайсылары белән мактана аласыз? Сез беләсезме, музейдагы һәрбер экспонат безнең өчен кадерле, безнең өчен алар барысы да килеп эләгү тарихлары да шулай ук бик кызыклы. Һәрберсенең дә үз тарихы бар. Аларның күбесе менә турыдан-туры Сара Садыкованың үзенә барып тоташалар. Чөнки анда аның шәхси киемнәре, шәхси костюмнары урнаштырылган. Бүгенге көндә кемнәр киләләр музейга? Укучылар белән, башка мәктәп, гимназиялар белән элемтәдә торасызмы? Кемнәр экскурсиялар үткәрәләр? Беләсезме, безнең гимназиядә экскурсоводлар булып, безнең укучыларыбыз тора. Ләкин хәзерге вазгыятьтә үзегез беләсез инде, укучылар һәм кунаклар кабул итү бик күп түгел бит инде. Шуңа күрә килгән кунакларның барысында алып кирип экскурсия үткәрәләр укучылар. Һәм менә музыка дәресләрендә яки беренче сыйныфлар өчен шулай ук укучыларыбыз экскурсия үткәреп, әлеге музей белән, андагы экспонатлар белән, Сара Садыкованың иҗаты белән таныштырып үтәләр. Балаларга кызыклы дип уйлыйсызмы? Ничек менә бу Сара апаның әйберләрен, шәхси киемнәрен күрү? Сез беләсезме, мин үзем карап торганым бар, балалар шундый кызыксыну белән карыйлар ул экспонатларны. Чынлап та шул Сара Садыкованың үзенекеме алар, чынлап та менә ул киеп куйганмы аларны, чынлап та бу утырган урындыклармы дип менә шулай итеп кызыксынып сорыйлар. Алар өчен бик кызык ул. Балаларга биографиясын сөйләгәндә Сара апаның нинди менә кызыклы шундый мәгълүматлар җиткерәсез балаларга? Сара Садыкова бит инде ул Татарстанда иң беренче хатын-кыз композитор, шуның белән мактана алабыз инде без әйеме. Аның сәхнәгә чыкканда хатын-кыз буларак та үзен шундый тотышы һәм бер кайчанда калфак кимеше чыкмаганы менә шул кызыклы тыела балаларга. Кара әле нинди булган икән дип шулай итеп кызыксынып карыйлар. Һәм шулай бүгенгә кунак булып килгәндә шул традицияне дәвам итеп, матур итеп калфаклар киеп килгәнсез. Тырыштык. Гимназияның директоры Илхания Абзаловна менә бу музейның барлыкка килү турындагы кызыклы тарихы белән таныштырып киткән иде. Әйдәгез бергәләп хәзер менә шул видео язманы карап китик әле. Без шәһәребез белән Казанның 1000 еллыгына әзерләнеп йөридек ул вакытларны. Без инде коллектив белән үзебезнең гимназиябызда да шушы 1000 еллыкка үзебезнең өлешебез керсен дидек. Инде сәнгать мәктәбе булгач, татар баласын татар мохитында, татар магында тәрбияләргә кирәк дип уйлыйм мин. Шуңа күрә менә гомумән Сара Садыкова музейын ачырга ойладык. Һәм инде ул аны ачыр өчен мин Әлфия апа белән таныштым. Әлфия апаны таныштырды мине безнең үзебезнең фәнни җитәкчебез Илгизәр Тимергәлиевич Гайсин. Ул вакытта ул география факультеты деканы иде. Һәм инде менә шушылай эчәү музей турында уйлый башладык. Әлфия апаның булышлыгы бик зур булды, чөнки ул бөтен архивлардан фотографияларны алып килеп, без аны копиясын ясап, менә шушы музейны шушы фотографиялардан башладык. Аннан соң инде ул өйдәге әйберләрен алып килә башлады. Һәм кечкенә генә бүлмә таптык. Һәм 2005 елда безнең инде музейыбыз әзер иде. Камилә, менә син Калфаклы сандугач дигән бәйге фестивальдә катнашып, беренче урынга лаек булгансың. Менә шул турыда сөйләп кит әле. Көндәшләрең кем булды? Ничә кеше катнашты? Нинди җырлар башкардың?
Бу елда фестиваль, Сара Садыкова фестивале дистанцион форматта үтте. Шуңа күрә мин белмим, кем Көндәшләреңне күрәмәдең дип әйтмәкче буласың инде. Әйе. Нинди җыр башкардың? Мин Сара Садыкованың Казан кичләре җырладым. Бәлки бүгенге иртәдә, бүгенге көндә дә тамашачыларыбызга башкарып күрсәтерсең, берәр куплет булса гына. Ярар. Әйдә, рәхим ит. Киләле иделенең җиле, юлларга чәчәкләр сибәле. Ак булып, саф булып истә калсын. Казанның кадерле кичләре. Ак булып, саф булып истә калсын. Казанның кадерле кичләре. Сара апаның иң яратып башкарыла торган җырларының берсе булды бу. Катнашучылар саны күпме иде? Гомумән алганда 2 елга бер тапкыр үткәрелә бугай бу фестиваль-конкурс, ялгышмасам, катнашучылар күп буламы? Әйе, әлеге фестиваль 2 елга бер тапкыр үткәрелә. Катнашучылар безнең башка елларда 200-дән дә артып киткән вакытлары булды. Бу ел инде менә күбесе теге чыгып китәргә куркыныч булыр микән инде дип инде шу вазгыятьтән 70-тән артык конкурсантыбыз, катнашучыбыз булды бу ел. Әйе. Жюри әгъзалары кем була гадәттә? Жюри әгъзалары безнең елда үзгәреп тора дип әйтмәс идем, кайберләр үзгәрәләр дә инде. Кирам Абысатиев, Ната Бутәсим килә, Лидия Әхмәтова, менә бу ел инде Филүс Кахиров, Азат Фазлыев, Салават Минниханов килде инде менә бу ел. Аннан соң Мөнир Якупов, танылган башкаручылар барысында. Әйе, барысында Мингулгалиев, Маргарита Коварскалар барысында танылган башкаручылар, композитор, җырчылар араларында менә шундый мәшһүр танылган кешеләр. Менә Әлфия апа дип әйтеп киттек. Әлфия апа күп көч керткән менә бу музейны булдыру өчен, торгызу өчен. Аның белән дә элемтә тотасың бүгенге көндә. Әйе, Әлфия апа безнең һәрбер бәйрәмдә ул көтеп алынган кунак, без аны яратып каршы алып, нишләттереп гел элемтәдә торабыз. Менә әйтеп киткәнебезчә, бүгенге көндә республикабызда 2 музей эшләп килә. Сара Садыкованың берсе аның Апас районының Тутай авылында булса, икенчесе сездә. Музей белән хезмәттәшлек итәсезме? Әйе, әлбәттә, Әлфия апа аша да үзебездә музейлар белән элемтәдә торырга тырышабыз. Бездән ел сайын дисәң дә була инде кунаклар кайта әлеге музейга да, аларны да безгә чакырабыз шулай. Әле ялгышмасам, Әлфия ханым баштан үзе дә җитәкчелек иткән бугай сезнең музейда. Әйе, бик күп еллар Әлфия апа үзе җитәкчелек итте, аннан соң инде менә әйе, аннан соң инде тапшырды сезгә. Тапшырды. Ләйсән ханым, менә бу Сара Садыкованың исемен мәңгеләштерүдә менә сезнең музейыгыз нинди роль уйный икән? Шул турыда сез үзегезгә ничектер анализ ясаганыгыз бармы? Кыйммәтлелеге турында уйлаганыгыз бармы? Әлбәттә, музейлар бит инде ул тәрбия учагы. Шулай бит инде, шулай санала. Ул татар мөхите хөкем сөрә анда. Менә килеп керү белән анда ниндидер шундый мәшһүр кеше яшәгәнлеге, кешенең әйберләре урнаштырылганлыгы күренеп тора. Монда татар балалары гына түгел, башка милләт вәкилләре дә безнең Сара Садыкова иҗаты белән танышалар, аның әйберләре белән танышалар. Әйе. Сез бик тә изге эш башкарасыз. Сезгә барти уңышлар гына теләп каласы килә. Камиләгә инде яңадан-яңа үрләр яуларга теләп калабыз. Әле алдагы тапшыруларга башка конкурс фестивальләрдә катнашып, лауреат исемнәрен яулап, безгә кунак булып көтәбез сине, Камилә, уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен. Исән-имин булыгыз. Сезгә бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Инде бүгенге тапшыруны без Хәсән Туфан сүзләренә иҗат иткән Сара Садыкованың Туган туфрак җыры белән тәмамларга уйладык. Мин Әзәх Мәҗаны сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Һәр көнегезне бар тик матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Yazmışım
бәхетләр табам дип адашкан тилмергән кош булып көн саен төшләргә керәсең. Атларга язмаган хәлеңне җаннарым сизәдер күрәсең. Jırlarım barsınlar yanına, ilingnen selamlar ilsinler. İdiller kamalar yağına, Qaytinde disenler. Tuğan jir sevişo yavruğa dinagen tufrakka gitkenler kiyip pas şekilli eylenip kaytar